Шәл бәйләдем. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә. Очып барып күрер идем, очып барып күрер идем, җаным күбәләк түгел, җаным күбәләк түгел. Әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә. Сулар ага арыкканда, сулар ага арыкканда, кызлар карый арыкканда, кызлар карый арыкканда. Әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә. Сикереп төшеп биер идем, сикереп төшеп биер идем, ояламын халыктан, ояламын халыктан. Әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә, әннә гидергеннә гидергеннә. Кызлар, әллә бер кем дә юкмысын? Без үзебез генә монда булабызмысын? Нишләп булмасын, мин монда. Исәнмесез? Исәнмесез. Һаумыгыз, здравствуйте, I love you, fantastic, окей, Google. Мари Иле, бәрәңге! А! Мин әйтәм, минем капка төбен яулап алганнар, әннә гидергеннә гидергеннә имне суздыралар. Ай, кызлар, тамашачыларга таныштырып китим әле. Кемнәр икән дип утыралар бит. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Мари Иле, Бәрәңге районы Яңавыл авылыннан килгән фольклор ансамбль кызлары һәм егетләре. Шулай, шулай. Наилә ханым, Ие. егетләр дидем, егетләр икәү генә икән. Ие. Сездә ирләр дефицит икән. Шулай, безнең фольклор коллективы Ак калфак дип атала, шуңа егетләребез. Аңладым мин, чөнки кызыл яулык бәйләгән мин бит аңлап бетермәдем, ак калфак икән. Эй, кызлар, зур итеп рәхмәт. Соңгарак, соңгарак. Соңгаракмы? Ак калфагың бармы? Бар, ак калфагым Сезне бар. Кәмит Җәвиттә капка төбендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Аллага шөкер, ерак араларны якын итеп килгән өчен зур итеп рәхмәт. Үзебезне үзебез алкышлап алыйк әле. Ау! Кызлар белән таныштырып кит. Әйе. Кызлар белән. Җәвит әфәнде, безнең бу коллективыбызда барысы да лаеклы ялда. Һәммәсе лаеклы ялда. Хөрмәтле тамашачылар, Миннән башка. Аңлагансыздыр, комсомоллар, әмма дә ләкин пенсионерлар. Беренчедән булып тора Гайшә апа Васильева, Гайшә Нәкыя апа Каримова. Ая, алкышлар. Фирүзә Габдулхаева, Нурзия апа Бадрутдинова, иң өлкәнебез Нурия апа Әхмәтгараева. Ай, Нурия апа. Шакирова. Шакирова да әле. Әйе, кыз фамилиясе. Ай, рәхмәт. Рәмзия апа Гаязова. Зинира апа Галлямова. Һәм Җәүдия Шакирова. Ә монда ике егетебез дә бар бит әле. Ә, бар. Таныштыр. Айдар Вагапов. Ай, Айдар. Һәм гармунчы, баянчы егетебез Илфат Хабибрахманов. Менә нык күрәсе килгән шушы виртуоз гармунчыны. Кайдан алып таптыгыз, каян алып килдегез? Әле рәхмәт әйтегез, шундый гармунчыбыз бар әле. Аллага сездән дә бәхетле кеше. Гармунчылар дефицит. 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 Менә элек шулай була торган иде. Гармунчылар булмыйча авылда кич утырулар, кич Кызлар, биюләр дә кызлар. булмый торган. Шулай бит? Да, кызлар бит. Гармунчыга күз атып йөргәннәр күпле күп кызлар. Менә сиңа күп атканнар инде. Ват атканнар, күзләр кызарып бетте. Күзләре кызарып беткән. Кызлар, зур итеп рәхмәт, танышуыма чиксез шат. Һәм шушы коллективның җитәкчесе бүген сезнең белән бергә безне таныштырган, очраштырган, шулкадәр сезне яраткан шушы коллективның җитәкчесе Наилә ханым. Алкышлар. Танышуыма чиксез шат. Кызлар, утырышыйк әле. Рәхәтләнеп бер көлешеп, сөйләшеп, хәл белешеп алыйк әле. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, бүген бездә кунакта ерак араларны якын итеп килгән Мари иле Бәрәңге районы Яңавыл авылыннан Ак калфак фольклор ансамбле кызлары һәм егетләре. Егетләр дигәннән егетләр дефицит икән күренеп тора. Хәзер инде ирләр Айдар, Илфат, алар инде кызыл китапка кереп бара, сездә бигрәк тә сизелә. Шулаймы? Дөрес, дөрес, дөрес. Айла ханым, менә мин әле ишеттем име? Сезнең авылда кәмит җәвит уйныйлар икән. Әйе, бик дөрес. Инде беренче тапкыр гына уйнау түгел, без дүртенче сезонын уйнадык инде анда. Анда ничек нәрсә кыланасыз сез? Без үзебезчә капка төбенә җыелабыз. Анда инде артистларны чакырабыз. Без артистларны шундый матур итеп күрсәтәбез. Әйе. Шуларның җырларын җырлыйбыз. Алар булып кыланасыз? Кыланабыз инде, но матур итеп кыланабыз. Ярар, әйбәт. Менә бүген мәзәкләрен дә сөйлибез. Хәтта безнең Шамкай абыебыз мәрхүм. Шамкай абыйның да мәзәкләре бик күп. Менә мәзәк. Мин инде җәмәгать сүз башламаган идем, шуңа күрә Наилә ханым, мәзәк дигәч, мәзәк сездән. Әйе. Менә безнең Рәмзия апабыз Шамкай ролен башкарды. Әйдәле, Рәмзия апай, Шамкай абыйның мәзәкләре. Әйдәле, Рәмзия. Басып сөйләсәм буламы? Ничек тә ярый. Сөйләргә яратам. Аэропорт, самолет. Самолет янәшәсендә бер ир кеше тәхәт тә тотармы ике сарык җитәкләгән самолетка кермәкче була. Стюардесса чыгып, абый, бу сарыкларны кая алып барасың, ди. Сарык түгел, күчтәнә шул, ди, өтәләнә. Ну, минем күзем чыгып төшмәгән, сарык ич инде, ди. Сарык түгел, күчтәнә. Сарык Казанда экзамен бирә, ди. Ну, апа җаным. Сарыкның икенче сериясе. Әле сериялар. Хәзер безнең шул сарык җитәкләгән ир кешенең малае Казанда ветеринария академиясендә белем ала. Хәзер профессор кергән, укыта, студентлар утыра. Хәзер профессор әйтә инде, дөньялык бик алга китте. Менә шундый яңа технология белән, менә моннан сарыкны тыгып җибәрәләр. Җанын җанга, итен иткә, сөяген сөяккә аерып. Теге баштан колбаса чыга ди. Хәзер безнең теге күчтәнәчкә укыган студент сикереп тора да. Иптәш профессор, ничек инде ул алай? Моннан сарык кереп тегеннән колбаса сыксын ди. Менә сез миңа әйтегез әле, теге баштан колбаса тыкса, моннан сарык сыгама ди. Профессор карап тора-тора да, чыга, энем, ник чыкмасын? Син сарык чыккансың ич әле ди. Бер кызны кияүгә бирәләр икән, име? Кыз барасы килмичә елый башлаган, анасы юатырга тотынган. Кыз баланың язмышы шундый инде аның, үсеп җиткәч кияүгә чыкмый хәлен юк дип әйтә ди. Вакытында менә мине дә бирделәр, мин карышмадым дип әйтә ди. Кыз әйтә ди, бирсәләр соң, сине бит ят кешегә түгел, әтигә биргәннәр дип әйтә ди. Менә бит, менә Илфат, менә мин сине әле гармунчы гына дип беләдер идем, име? Менә син әле шәп оста сөйләүче дә икәнсең. Шулай булмый булмый. Бөтен туйларны уздырдык бит инде. Авылда күпме туй булды, шунда гармунчы булып мәзәк сөйләп йөрдек инде. Син пенсиядә бердән бер гармунчы. Да. Хөрмәткә лаек, ә Наилә ханым. Бик лаек, бик лаек. Шулай, молодец. Афәрин, балалар бар? Бар. Оныклар бар? Бар. Аллага шөкер. Синең бала өйләнгәнме соң әле? Өйләнгән. Аһа, ярар. Мин дә мәзәк сөйләп җибәрим әле. Әйдә, әйдә. Хәзер больниста авыру килгәндә врачка, врачка килгән доктор авыртамыш, авыртамыш дигән, тегеләй әйткән, болай әйткән. Хәзер врач карый башлаган, караган, тикшергән, тыңлап караган. Ну, врач, нинди авыртусың миндә дигәч, шыбы дип әйткән врач. Авыру, ничек инде шыбы, нәрсә буласың шыбы дигән, шайтан белсен дигән. Хәләл җефетең монда түгелдер бит? Юк. Килмәдеме синең белән? Килмәде. Балалар белән иде. Яра, балалар белән. Балалар бар? Балалар бар, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әле бүген син ирекле кош. Бүген. Шулаймы? Теге ирекле кош дигәннән ир белән, ну, җегет белән кыз өйләнешкәннәр, ну, туйда инде теге кияү ягын үтереп мактаганнар иде. Эй, мактыйлар, мактыйлар. Туй үткәннән соң өйдә тавыш чыккан. Хатын белән ир арасында, "Ват, сине ир ягына мактадылар, сине мактадылар, сине мактадылар, сине мактадылар" дип хатыны тавыш чыгарган. Шуннан соң ир үпкәләп чыгып киткән, бер 6-7 сәгатьтән соң кайтып кергән. Хатыны, "Кайда йөрдең? Синең ни эшең бар? Мин ирекле кош. Кош кая барам? Шунда барам. Кайчан кайтасым килә? Шунда кайтам." Шуннан соң икенче көнне хатыны чыгып киткән, 12 сәгать өйдә юк. 12 сәгатьтән соң кайтып кергәч, "Ире, кайда йөрдең син?" Хатыны, "Мин ирекле кош. Кайчан җибәрәләр? Шунда кайтам инде" дип әйткән. Мин сорыйм. Ул бит инде минем иң яраткан темаларның берсе. Төшек исәнме? Исән, Аллага шөкер. Бабай да исән. Бабай да исән. А, бабай да, әби дә исән булгач әйбәт инде, Аллага шөкер. Теге төшче дигәннән берәү сорый икән, төшчең кая? Зиратта. И, бәхетле икән. Юк, ул Шардуган биярга гына китте дип әйтә ди. Менә шулай булырга тиеш. Мәзәкләр бармы тагын? Апа җаным. Бар. Исемегез ничек әле? Гайшә. Ох, Гайшә. Бабам кушканы Гайшәбикә. Гайшәбикә. Әйе. Бикәсе дә бар. Матур исемнәр бит. Айдар сөйләгән врачның продолжениесен сөйләп китим. Дәвам ит, әйдә. Эй, Гайшә ханым. Шул ук врачка, врачның практиканты булган. Врач практикантны калдырып, авыруларны принимать итергә рөхсәт итеп, үз юлы белән чыгып киткән. Врач кич әйләнеп кайткан да, "Я, ничек? Көннәрен ничек үтте?" дигән. "Ярый әйбәт, авырулар килде, авыруларны карадым. Беренче пациентның эше китә иде. Мин аңа слабительный бирдем. Ул башта артын тотып йөгерде, ә аннан соң инде кулын селтәп чыгып китте. Булышты дип уйлыйм. Ә икенче пациент костыль таягына таянып килде. Аңа да слабительный бирдем. Костыль таягын ташлап ук чыгып китте. Булышты. Ә өченче пациент йөткергәненә бик күп, бик каты зарланды. Аңа да слабительный бирдем. Нәрсә, булыштымы соң? Булышты дип уйлыйм. Әнә бит почмакта йөткерергә куркып утыра. Эй, Гайшәбикә апа, шул кадәр теге табиб дигәннән врач дип сөйләгәч инде мин татарчасы табиб була бит инде. Табиб була, әйе. Табиб теге чәч алдырырга кергәндә парикмахерскийда утыра икән. Теге чәч алып чәчен ала ала да медицина өлкәсендә хәлләр ничек? Әйбәт. Теңгәрдә сорый икән теге табибтан, медицина өлкәсендә хәлләр ничек? Әйбәт. Бер ун тапкыр сораганнан соң теге табиб әйтә икән, "Ник сорыйсың да сорыйсың, медицина өлкәсендә хәлләр ничек?" дип әйтеп. Менә шул сорауны биргән саен чәчләрем үрә тора, кисәргә җайлы дип әйтә ди. Мәзәкләр тагын. Ә? Тагын шул әбиләр темасына сөйлим инде. Монда әйдәллә кая китеп булмый, монда бит җәмәгать. Әби, капка төбендә әбиләр бит. Әйе. Булса өч әби икенче урамда утыралар капка төбендә. Берсенә 70 яшь, берсенә 80 яшь, берсенә 90 яшь. Беренчесе әйтә инде, "Эй, минем 70 яшемә җитеп, әле генә чәчләрем агара башлады." Әйе. Икенчесе әйтә инде, "Минем авызымда үземнең тешләрем дә бар әле" ди. 80 яшь инде моңга. 90 яшендәгесе уйлап-уйлап утырганда, "Әйтсәм, әйтим инде, мин әле дә кыз." Ай, молодец. Эй, Аллакаем. Авыл әтәче шәһәргә киткән. Әй. Күрә икән, микроволновкада бер тавыкны кыздырып яталар. Әтәчнең шундый ачуы чыккан. Авылда күкәй салырга тавык юк. Бу монда карусельдә әйләнеп ята ди икән. Теге бер ир көн саен исерек эчеп кайта икән дә, хатыны тирги икән, алкаш. Кешедән оят, көн саен исереп кайтасың. Авыл халкы ни әйтер, ник бу гадәтне туктатмыйсың? Бер генә көн эчмәсәң, шатлыктан менә бу әтәчемне суеп рәхәтләнеп бер утырып ашарыйк дигәч, ну инде икенче көнне карый, ир ишек алдында әтәчен кочаклап җылап утыра икән. Әтәченә, менә син минем аркада исән калдың дип әйтә. Аңладыңмы? Бармы тагы мәзәкләр? Менә Бәрәңге районында инде ул мәзәкләр. Апа җаным бик кулларын сыпырып утыра инде болай итеп. Басып сөйлим Гел басып, син гел басып сөйләргә яратасың. Шулай басып сөйләргә яратам. Утырып бер дә уңдырмыйм. Хәзер ил буйлап кеше санын алу башланган. Хөкүмәтебез закон чыгарган. Кемнәр ерак юлда эшләп йөри, кемнәр тагын дальнобойщиклар, шуларның кайда анда санда чәчеп калдырган балалары булса, закон шундый, алып кайтып өйләренә пропискага утыртырга. Нәрсә инде ир кешегә? Чыгып китә эшенә, вахтасын тутырып кайтканда анда санда ташлап калдырган балаларны бөтенесен җыеп машинасына тутырып алып кайта. Капка төбендә туша итеп тезеп бастыра да хатынына кычкыра. Карчык, чыгар балаларны, тез таныштырабыз хәзер ди. Хатыны балам үзе генә чыгып баса да. Кайттыммы алтыным? Кичә генә үз әтиләре балаларны таратып алып китеп бетерде ди. Менә шулай. Теге тезеп бастырды дигәннән теге дөньяга эләккән бит хатыннар, теге дөньяда тамукка эләккәннәр. Азраил тезеп бастырган да 100 хатынны. Әйтегез, кайсыгыз ирләрегездән гомер буе көнләште? Кайсыгыз ирләрегезне менә каннарын эчте, тиргәдегез, сүктегез ирләрегезне? Бер адым алга дигәч, 99-ы да бер адым алга атлаган, бер артта басып тора икән, төртә икән берсенә. Әйт әле, теге саңгырауга. Тегесе ишетми икән. Асы да гөнаһ. Кызлар, менә шул кадәр минем сорау бирәсе килә. Наилә ханым, коллектив ничә ел эшли? Коллектив инде менә шушук коллектив 6 ел эшли инде. 6 ел. Алар аңганчы бар иде, инде алышындылар. Хәзер шушы коллектив белән Монда 6 ел. бары тик хатын-кызлар гына, монда җегетләр гармунчы һәм Айдар. Әйе, бар безнең арада гармунчы абыебыз да бар. Әйе. Ул килә алмады, авыртып калды инде, авырый. В основном хатын-кызлар. Конкурсларда катнашасызбы? Конкурсларда катнашабыз. Аллаһка Кайларда булганыгыз бар? Без менә сезнең Казанда үткәрелгән түгәрәк уенда булдык. 19 елны. Дөнья түгәрәкләнеп кайтып киткәндер инде. Әйе, 3нче урын алдык. Нинди профессия кешеләре? Апа җаным, сез бер дә эндәшмисез, сөйләшмисез, ишетмисезме әллә юкмы? Ишетәм. Ишетәсезме? Җырлыйсызмы? Ә, син җырларга гына килдеңмени? Юк, мин Илфат кырына барып кычкырып сөйлим, гармунчы әйтмәсәң ишетми. Шулаймы? Шуңа күрә, җәмәгать, әлдә Яшьләре олы инде, ишетмәүләре дә бар. Ишетәм, ишетәм, Аллаһка шөкер. Ул иң бәхетле ир. Потому что хатын сөйләгәнне ишетмәгән ир әйбәт ир. Шулаймы? Шулай. Айдар. Рәмзи апай басып сөйләгәннән бер булган хәл искә төшеп китте бит әле. Элек-элек сөйләп килгәннәр инде, бабайлар заманындагы булган хәл. Хәзер ике малай сазлыкта каз бәбкәләре багып йөриләр, уни-уни йөриләр икән. Бер вакыт аланлыкта тавыш ишеткәннәр дә караганнар. Нинди тавыш икән? Ага. Укытучы апаларын күргәннәр. Аланлыкта. Ярар. Икенче көн мәктәпкә укырга баргач, хәзер укытучы апаның дәресендә сорый башлаган. Өйгә эш биргәч тә сораган инде. Фәлән-фәлән бас сора, әйт. Әйткән ярар. Тегесенә әйткән, ну, Рафаэль, бас әле, сөйлә. Белмәгән, сөйләмә, шыпырт кына торган хәзер. Ярар, утыр, 2. Апа, бибеш, бибеш, 4, дип әйткән. Теге укытучылар дигәннән беренче класска укучылар килгән бит. 1 сентябрь укытучы сорый икән иде, һәрберсе белән таныша инде. Так, Мөхәммәтҗанов, мин апа, әтиегез кем булып эшли? Кайда эшли? Әтием баш инженер, беренче партага утыр. Так, Абдрахманов, апа мин, Әтиең кайда эшли? Әтием минем администрациядә эшли. Беренче партага утыр. Так, Шакиров, апамин, әтиең кайда эшли? ФСБда. Сез икегез дә арткы партага күчегез, Шакиров беренче партага утыр. ФСБда әтиең кем булып эшли? Белмим, кичә генә алып киттеләр дип әйтә. Менә сезнең белән очрашу иде. Тарихи вакыйга инде бу. Тарихи. Теге әтиләр, әниләр турында, әбиләр турында күбрәк сөйләшәбез. Шулай бит, балалар турында, мәхәббәт турында. Гомумән, капка төбендә тема шулайрак инде. Теге бер бала да әйтә икән бит. Әтисеннән сорый икән. Әти, әйт әле. Менә автомат белән мылтык арасында нинди аерма бар? Улым, менә аерма бик зур. Аңлыйсыңмы, улым? Менә мин ничек сөйләшәм. Әниең ничек сөйләшә? Менә син кая йөрисең? Син кая кая кайттың? Нигә син анда бардың? Нигә син вакытта кайтмыйсың? Менә аерма бик зур балакаем дип әйтә ди. Шулаймы? Ә менә ул теге тарих дигәндә бер бала әтисеннән сорый икән. Әти, менә бу чананы чыгарып бәр инде, нәрсәгә кирәк инде? Иске бит инде. Чыгарып ташла, бер нәрсәгә ярамый. Юк, улым, ул тарихи чана. Нишләп? Менә бәләкәй чакта әниең шул чанага утыртып сине яслегә алып барадыр ие, кич кенә мине гараждан утыртып алып кайтадыр дип әйтә. Менә монда. Менә коллектив булган шулай булырга тиеш. Татумы коллективыгыз, Наилә ханым? Аллага шөкер, Аллага шөкер. тату. Менә бит җыр гына түгел име, мәзәк кенә түгел. Менә бәлки шигърияткә мөхәббәтле кешеләр бардыр, шигырь ярата торган. Бармы шундый арада? Шигырь сөйләүчеләр бармы? Бар, әмма ләкин теге капкага китте. Теге капка төбендәме? Алар килгәнче музыкаль күчтәнәч. Күк йөзендә зәңгәр, күк йөзендә дустым, балкып торган йолдыз шикелле. Яшь күңелем, яшь күңелем сине эзли, сине көтә минем сөйкемле. Яшь күңелем, яшь күңелем сине эзли, сине көтә минем сөйкемле. Таң атканда алсу, таң атканда дустым, ишетәмсең сайрый сандугач. Мин дә җырлыйм, җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулгач. Мин дә җырлыйм, җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулгач. Үзем йомсам, йомсам, ни өчендер инде, син торасың минем каршымда. Кул сузасың, чакырасың кебек мине, сөйлим сиңа шунда барысын да. Кул сузасың, чакырасың кебек мине, сөйлим сиңа шунда барысын да. Безнең урам, урам буйлап узасың да, кузгатасың йөрәк яраңны. Йөр матурым, йөр син безнең урамнарда, тыңлар булсам гына җырыңны. Йөр матурым, йөр син безнең урамнарда, тыңлар булсам гына җырыңны. Йөр матурым, йөр син безнең урамнарда, тыңлар булсам гына җырыңны. Айдар Вагапов! Айдар, бир бишне. Афарин! Рәхмәт. Рәшит Вагаповның туганы түгелдер бит. Шулайрак бугай. Бармы? Бар. Чапкылары чапкылары сизелә, шулай күрә. А! Кат! Хөрмәтле кунаклар, серле сандык, Айдар әйдә. Монда, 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 монда. Эх! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сандыгы матурмы? Матур. Аллага шөкер. Наилә ханым, кияүгә чыкканда сандык белән кияүгә чыктыңмы? Әйе. Бер нәрсә бар име? Сандыгы тулык-тулык, өстенә дә мендәрләр белән тутырып биргән иде әнием. Ничә мендәрең бар? 4. 4. Әле синең тагын бер бәби җитми икән. Ничә мендәр белән төшәсең, шул кадәр балап кайтырга тиеш ди. Сезнең әле өчәү генә бит әле. Так, былай. Бу сандык эчендә бик борынгыдан килгән әйбер. Бик борынгы әйбер. Уйлыйбыз. Кем әйтә, бу әйбер шуңа була. Элек бай кешеләрнең өендә генә булган. Илфат, ишетәсеңме? Бай, бай. Бай кешеләрнең өендә генә булган. Хәзер бу әйбер кулланышта юк диярлек. Ну бар, но өйләрдә бик сирәк. Самавыр түгелдеме? Ул хәзер якын. Ул хәзер менә кеше күп җыела торган җирләрдә шундый бик зәвыклы, матур, шундый урыннарда кайсы бер вакытта күренгәләштергәләштергәләштереп куя. Ләкин аңа ошаш әйберләр бар. Нәрсә икән, кызлар, нәрсә икән? Кайсыгыз белә белмисезме? Самавыр түгелдер инде. Юк, әйтелде. Патнос түгел. Якын. Нәрсә була ала? Патносы бар. Чәйнек. Патносы булгач, аның ул әйбере дә булырга тиеш. Чәйнек. Кувшин. Кувшин. Чәйнек тә түгелдер инде. Чокыр, чәйнек, кувшин. Син бер юлы кеше әйткәнчә әйтеп калыйм әле, бәлки мин отармын дисең, шулай бит. Ул әйбер хәтта начальство бүлмәләрендә дә бар иде. Графин. Графин. Апа җаным, исемегез ничек? Рәмзия. Рәмзия ханымга алкышлар. Ай, графин. Менә бу икенче төрлерәк монда инде ваза салган, ни ваза салганнар, ваза. Ну, аңладыгыз, графин. Мәгънәсе шулай, графин. Но бездә сандыкта нәрсә икәнен белгән кешегә бүләк бирмиләр, бүләк урынына җаза. Шуңа күрә, апа җаным, нишлисең? Минем җазага спонсорым бар, Наилә, минем өчен. Спонсор! Әйе, һәр вакыт алыштыручы мин булам инде. Эй, менә шундый кешеләр булуы бит ул. Ай, рәхәт име, ә? Шулай, спонсорлар булганда бик Наилә ханым, рәхәт. коллективның йөзенә кызыл китерергә ярамый. Чыннан да нәрсә кушалар, шуңа эшлиләр. Эшлисең. Чөнки син бит аларга нәрсә кушасың, алар туры шуны эшлиләр. Шулай бит, шуңа күрә. Давай, нәрсә? Җырмы, биюме, шигырьме? Җырлыйм. Кайгы килсә, уртаклашып, яннарыма киләсез. Баш әйләнгән чакларымда киңәшләрсез бирәсез. Янәшәмдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Шундый матур, ачык ямьле кешеләр ул бик сирәк. Катлаулы да авыр тормыш, шуның өчен сез кирәк. Янәшәмдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Янәшәмдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Бергә булыйк, бердәм булыйк, бер булып типсен йөрәк. Дуслар туганнар булганда, өстәл табын түгәрәк. Янәшәмдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Янәшәмдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Сез янымда булганда. Ак калфак фольклор ансамбленең җитәкчесе, алыштыргысыз Наилә Агапова. Ай, Наилә ханым, матур җырысын, дусларсыз, туганнарсыз яшәп булмый. Шулай бит. Ә инде бигрәк тә читтә яшәгән кешегә туганнар юк, но дуслар һәр вакытта ярдәмгә килә. Менә синең дусларың, синең болар туганнарың да инде. Туганнарым Туганлашып да. бетәсең, шулаймы? Бар, туганнарым да бар. Бик тату яшибез. Юк, Аллага шөкер. монда араларында бармы соң туганнар? Бар, туганнарым Бардыр инде. бар. Но шухыр-бухыр бар инде бары. Монда бабалату әзрәк кенә теге Дөнья, танышлык ни. дөнья Бу коллективка була. эләгү бик җиңел түгелдер. Дөнья Шуңа күрә булгач төрле хәлләр була. Аңладым инде, но костюмнарыгыз кая тектерәсез? Костюмнарнымы? Без үзебез менә шушы Ак калфак фольклор коллективы үзләребез тегәбез, Менә үзебез тектердек. тегәбез. Инде менә миндәгесен инде сатып алдык. Белгән юк инде. Юк, ни өчен сорыйм? Теге Наилә ханым, берәү әйтә икән, "Эй, яшьләр киенә белмиләр дә инде. Кара инде менә бу кызга." Тегендә бер мужик, "Бу кыз түгел, бу минем улым." Ә сез аның әнисе менә, "Юк, мин әтисе" дип әйтә. Шулай сорыйм, бик матур костюмнарыгыз, молодцы, афарин. Шулай инде сәнгатьне яраткач, ансамбль яшәсен дисәң, костюмы да кирәк, киеме дә кирәк, репертуар да кирәк. Шуңа күрә киләчәктә коллективыгызга уңышлар телибез. Амин, амин. Очрашырга язсын. Бик матур, яхшы, менә шундый сәнгать җанлы апалар алып килгәнсең. Рәхмәт, яме. Бар нәрсәне дә бергәләп эшләйбез. Сценарийны да бергә язабыз, күлмәкләрне дә әзерлибез. Хәтта менә шушындый аудиторияне үзебез әзерлибез. Ай, Бергәләп. рәхмәт, ай, рәхмәт. Уңышлар эшегездә. Кит әле Кара, кара, кара. Баба, ул нәрсә бар анда? Әйтмә, исәнмесез. Исәнмесез. Бәрәкәт. Бу нинди могҗиза тагын? Менә безнең якта халык бик кунакчыл. Без сезгә күчтәнәч белән килдек. Шушыны рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Менә төш безнең оста пешекчебез Рәмзия апа. Төш авыз итәрсез шуннан. Кош Рәхмәт. теле һәм дә вафли. Әйтәм, Кара җиләк. кош телен кем пешерде? Апа җаным, сезме? Ай, рәхмәт. Мин пешердем, мин. Ай, рәхмәт. Ничә күкәйгә сыттың камырын? 5. 5. Ай, рәхмәт. Мин дә шулай пешерәм. Тегендә нәрсә тагын? Казылык. Казылык. Үзегез дә ясыйсызмы? Әйе. Әйе. Ай, афарин. Монысы нәрсә? Бәлеш? Монысы паштет дип әйтәләр. Ашларга барганда, бәбәй ашларына барганда да хәтта шушылай паштет пешереп баралар бездә. И Аллакаем, сез менә бәбәй ашына килгән кебек булды инде. Шулай. Ник алдан әйтмәдегез, бер бәби табып куясыз, Алла биргәнсә. Хәзер дә була бит аны. Монда бит җәмәгать әле язып та куйган ТНВ дип. Эх, яратасыз ТНВ каналына. Бу инде кара җиләк бәлеше. Кара җиләк. Җәүдәт абый, безнең якталарда урман бик зур. Әйе. Кара җиләк варниясы. Урманы зур да, банкасы бәләкәй бит. Җитте, авыз итеп күчтәнәч Зур рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Алып килмәсәгез дә бер сүз юк. Ну, алып килгән өчен зур, зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Эх, кая куярга инде боларны? Әйдәгез, ана, тегендә күрше капка төбендә анда кунаклар бар, аларга бирә торыгыз әле. Бар, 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 бар. Бар, Әйдә бергәләп. Алар да сыйлансын әле. Аннан монда килербез. Җитә барыбызга да Алла биргән булса. Утырыгыз. Эх, монсы калып торсын әле. Монсы үзем өчен махсус бит. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, менә такмакларны күп ишеткән бар. Әмма дә ләкин менә читтән килгән кунакларның такмагы башкача, үзгәрәк. Шуңа күрә менә Бәрәңге районыннан килгән кунаклар нинди такмак алып килгәннәр икән, тыңлап карыйк әле. Тарт гармунлы Илфат дустым. Минем килен эштән кайта, Берлинны алган кебек. Әнә килен эштән кайта, Берлинны алган кебек. Бием йөримеш артында, пленга төшкән кебек. Бием йөримеш артында, пленга төшкән кебек. Рәхәт. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлыйк әле күп итеп. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлыйк әле күп итеп. Бергә булган вакытларны сагынып сөйләрлек итеп. Бергә булган вакытларны сагынып сөйләрлек итеп. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлап ачыла күңел. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлап ачыла күңел. Җырлап ачылмаса күңел, мәңге ачылачак түгел. Җырлап ачылмаса күңел, мәңге ачылачак түгел. Кулымдагы балдагымның исемнәре Муллахмәт. Кулымдагы балдагымның исемнәре Муллахмәт. Уйнадык та, җырладык та, җәви сиңа зур рәхмәт. Уйнадык та, җырладык та, җәви сиңа зур рәхмәт. Ой, рәхмәт үзегезгә, күпме тыңласаң да, тыңлыйсы гына килеп тора. Ул тавышларыгыз челтерәп аккан чишмә шикелле. Ул гармунчының уйнавы, ул үзегез шул кадәр оста, бу кадәр такмакны каян ятлап хәтерләп бетергәнсездер. Зур итеп рәхмәт. Менә төн буена иртәнгә чаклы тыңлыйсы килә. Һич ялган түгел. Әйдәгез, менә болай итик әле. Саубуллашасы килми бит сезнең белән, бер биеп алыйк әле. Тарт гармуныңны. Илфат! Айда. Не апайны чакыр, Айда. Нурзия апайны. Асып! Инде чакырыгыз аны. Чакыр. Монда кил. Хөрмәтле тамашачылар, кунаклар белән саубуллашабыз. Бу кадәр дә уңган булган талантлы кунакларның булганы юк иде. Исегездә уңышлар, исән сау булыгыз. Киләчәктә дә күркәм батыр очрашулар насыйп булсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк, җырлап яшик. Зур итеп рәхмәт! Алып китәбез дигәннәре точно алып китәләр ахыры мине. Рәхмәт бик зур. Исән сау булыгыз, сау буласыгыз. Зур рәхмәт.